Татарстаныбыз татар дөньясы зур югалту кичерә. Разил Исмагил улы Вәлиев аны дөньядан бакый дөньяга күчте. Разил Вәлиев турында әле монда да сүз булыр. Киләчәктә дә аның турында ишетүләр, хезмәтләр язылыр. Ләкин берничә сүз әйтмәкче булам, ул татар әдәбиятының алтын баганаларыннан берсе иде. Ул шагыйрь дә, прозаик та, драматург та, публицист та, һәм иң мөһиме ул үзеннән соң килгән каләм әһелләренә чын остаз иде. Аның белән һәрвакыт киңәшләшеп була иде һәм ул үзенең төпле киңәшләрен, көндез үзен һәрвакыт үзенең каләмдәшләренә дә, татар җәмәгатьчелегенә дә җиткерә белде. Республика җәмәгатьчелеге авыр ваҗиб кичерә. 77 yaşında күрлекле җәмәгать һәм сәяси эшлеклесе, халык депутаты, 5 чакырылыш Дәүләт Советы депутаты, 4-нче һәм 5-нче чакырылыш Татарстан Республикасы Дәүләт Советы Президиум агзасы, Республика халык шагыйре, күрлекле әдип, драматург, Татарстан читтә дә, еракларда да танылган халыкара һәм милли премиялар иясе Разил Исмагилович Вәлиев улы вафат булды. Бик авыр чакта Разил Исмагиловичка мәрхүм бүген инде әйтәм, мөрәҗәгать иттем. Разил, зинһар мине туган телемне өйрәтә. Әти-әниемнең теле татар теле. Бик авыр бит миңа. Сүз байлыгым юк. Разил Исмагиловичның китапларын, шигырьләрен, Туфан Минуллинның китапларын укып, кычкырып, белмәгән сүзләрне язып алып, иртән Дәүләт Советына, Югары Советына килеп, Разил мине тәмкерәле. Менә бу сүзне тәрҗемә итәле. Бу нәрсә дип аңлатырга, ничек итәргә? Менә шушылай өйрәтте Разил миңа туган телемне. Мин аңа гомер буена аның өчен рәхмәтле. Разил ага турында үткән гомер дип әйтү бик авыр. Аны һәрберебез күпме еллар нигезендә бик актив булды кыла. Үзен һәр вакытта да илебезгә һәм милләтебезгә хезмәт итү юлында күреп торды. Кайры вакытта без торыйдык. Кем ул? Шагыйрьме? Язучымы? Җәмгыять эшлеклесеме? Ул Аллаһ табыннан һәм әти-әнисеннән биргән сифатларны барысын да бергә күреп, үз осталыкларын өстәп, бөтен якка да өлгерә һәм җитешә иде. Җитәкчеләр дә аны күрде, милләттәшләр дә күрде. Үз вакытында язган, аның тормыш девизына әйләнгән сүзләре: хаксызлыкны күреп ярыйм, шашам, матурлыкны күреп тезләнәм. Я дөньяны үзгәртәм мин бүген, я булмаса үзем үзгәрәм. Шуңа күрә ул шагыйрь буларак зур юлларын үтеп, бөтен яктан да булган осталыклар ягыннан рәхмәтләрне җыеп, Абдулла Тукай премиясе лауреаты. Үзебезнең республикада булган бөтен дәүләт бүләкләрен алып, вакытта да халкыбыз өчен күпме шигырьләр, әсәрләр язып, китаплар алыша, аны җиткереп, вакытта да бөек шәхес буларак, язучы буларак, шагыйрь буларак үзен күрсәтә алды һәм лаеклы милләттәшләренең мәхәббәтен дә яулады. Шунда һәрбер җирлекнең үз йолдызлары бар. Разил абый ул түбән Каманың иң зур йолдызларының берсе иде. Аның нуры түбән Кама гына түгел, республика белән, Рәсәй белән балкып торды. Һәм инде өметләнә ул киләчәктә дә шулай булыр дип. Чөнки адәм баласы бу дөньяга килә дә китә. Аның эшләре кала. Аның турында сүз кала. Аның гамәлләре аркылы әлбәттә аңа бәян биреп була.
Бүген Разил абый турында нинди генә сөйләсәк, әлбәттә аз булыр шикелле. Чөнки Алла Субхана Тәгалә биргән шушы 76 ел тормышында әлбәттә төрле чак булгандыр. Ләкин без бүген яхшысын гына искә алабыз. Чыннан да яхшысын гына искә алабыз, чөнки ул яхшылыклар бик күп булды. Ул ватан пәрвәр булды. Ул милләт өчен хезмәт итте. Ул батыр булды. Алла Субхана Тәгалә зур нимәтләр бирде. Тел осталыгы. Шул сәбәпле инде Алланың рәхмәте белән ул бик зур сәясәтче булды. Аның әйткән сүзләре инде предхрушев битте. Әлбәттә, ул вакытта милләтле булып, үз телең өчен, үз ватаның өчен хезмәт итү, һәм инде туры сүз әйтү әлбәттә ул зур батырлык сорады. Һәм ул батыр булды. Ул үзенчә галим иде. Бу көндә ул бик зур эшләде безнең татар гуманитар фәненә үстерергә. Дөрестән дә без аның шатланабыз, ул безнең зур уңыш. Менә монда аның кеше, менә кеше безнең яннан киткән вакытта гына диндер бәя бирә. Анда без әйтәбез, менә без килдек, 60 елга узатырга дип. Мин әйтәм, монда да безнең Разил Исмәгыйлович үзенчә ул монда җыйды бөтен безнең республикада төрле шәхси кешеләрне, төрле. Без күп шушындай җыелышлар була, кайгылы җыелыш. Дөрестән дә шундый төрле шәхси кешеләр бергә кешене искә алып. Шуның өчен Разил Исмәгыйлович, бик зур рәхмәт. Дөрестән дә сезнең кая кул нәрсәгә тотынмаса, анда бөтен җирдә уңыш иде. Уңыш, монда әйттек инде без, татар телен саклау. Ул бик зур эш. Әлбәттә, бүген бөтен республика өчен, татар халкы өчен, безнең телерадиокомпания өчен, шәхсән минем өчен бик зур җавап булды. Разил Исмәгыйлович ул бит әйткәндә, поэт в России больше, чем поэт дип әйтәләр. Шуңа күрә ул сәясәтче дә булды, ул укытучы да булды, ул галим да булды. Мен аның трибунада чыккан минутлары һаман истә, декларация кабул иткәндә ул әйтте, без бүген тарих алдында, халык алдында экзамен бирәбез дип әйтте. Һәм Разил Исмәгыйлович үзенең экзаменын бирде. Әлбәттә, соңгы елларда әйткәнчә ул бездә эшләде. Ул балаларны бик яратты. Һәм Шаян каналында ул балаларга татар телен өйрәтте һәм балалар белән бергә бик кат эшләде. Шул хәтле тулкынанадыр, яшәреп китәдер инде балалар белән эшләгән чакта. Анысы миңа киләдер дә, карале Илшат ди, чыктым аркылы күпер азайды бит сездә ди. Әйтәм, әлбәттә шул Разил Исмәгыйлович, чөнки ул менә телнең ничкәлеген, телнең байлыгын, телнең мәгънәсен аңлатадыр безнең балаларга. Һәм ул безгә әлбәттә бүген дә бик кирәк. Беләсезме, мин уйлаганча, шагыйрьләр, язучылар үлми, алар мәңгелеккә атлый. Разил Исмәгыйлович бүген мәңгелеккә атлады. Ул безнең белән, үзенең шигырьләре белән, үзенең әсәрләре белән килешәчәк, һәм без аны тагын да очратышабыз. Шуңа күрә мин бүген әйтәм, Разил Исмәгыйлович, хуш дип әйтәм. Аның китабын ачкач, мин исәнме Разил Исмәгыйлович, хәлләр ничек дип тәшәдем. Чөнки татар халык яшәгәндә, татар милләте яшәгәндә, татар теле яшәгәндә, Разил Исмәгыйлович та мәңге яшәячәк. Татарстан халкы гына өчен түгел, тотыш төрки дөньясы өчен олы югалту. Белүбез, Разил агай үзенең иҗаты менән, тормыш кредоһы менән, халыктарга булган мөнәсәбәте менән Татарстан өчен генә түгел, бик күп төрки халыктарына якын һәм газиз кеше. Уны чит илдәрдә яхшы беләләр, китаплары бик күп тәрҗемә ителде һәм әлбәттә уның башкортлар арасында, башкорт халкы арасында, башкорт язучылары арасында уның ихтирамы бик зур иде. Бүгенге көндә мин Башкортстанның дәүләт йыелышы Курултай рәисе Константин Борисович Толкачевтың кайгы уртаклашуын yetkirәм. Ул кисәге Татарстан Дәүләт Советына телеграммалар юллагайны.
һәм Башкортстан язучылары исеннән олы кайгыда уртаклашам. Олы йөрәкле шәхесине бер касан да уның авызынан насар һүзләр ишетергә туры килмәде. Гел матур һүзләр белән кешеләргә канат куярга тырышты. Бұл әлбәттә уның олы йөрәкле шәхес булуы турында һөйли һәм ул бигрәк тә үз халкын яратты. Татар халкының бик лайыклы улы. Тыныс юкла Разил агай, Башкортстанга бик якынһыгыз, менә һуңгы елларда күпме шәхестәрне югалтабыз. Ул Татарстан өчен генә түгел, безнең Башкортстан өчен дә бик кайгылы. Бунан берничә ел яраткан шагыйрьбез Роберт Миңнуллинды һуңгы елга озатак. Бүген менә шул ук буындың күренекле вәкиле, татар әдәбиятының алтын баганаларының бере Разил Вәлиевте һуңгы елга озатабыз. Бұл әлбәттә безнең әдәбиятыбыз, безнең рухи дөньябыз өчен дә зур югалту. Барыгы өчен дә рәхмәт сезгә, Разил агай. Тыныс йоклабыз. Яшь ягыннан абый, мин булсам да, бу дөньяда акыл белән абый син идең дип эндәшкән бүген Разилгә. Чынлап та ул үзенең эшләре белән, милләткә хезмәт итүдәге талантлары белән, үзенең бүтән илләрдә, хәтта бүтән дөньяга татар халкының вәкиллеге әгәр була калса, аның вәкиле күренергә лаек матур кеше иде. Без аның белән сөйләшкәндә еш кына әлеге Тукайның шигырьләрен әйтәр идек, сөйләшәр идек. Көч белән гүзәллекне бергә җыйган кебек, ул иде өстен вә кул җитмәс кеше, йолдыз кебек. Бүгенге ул яраткан сүзләрне Разил дустыбыз сиңа җибәрәсе килә бүген. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ya Rabbi, bizimle risalına emekli Kur'aniyetlerimizle şu şuşu zaldan kırışlar arasından Kur'aniyetler kavmisalar Kur'aniyetlerin şu zalda olmasın, başka yerlerde olmasın, bizimle risalına emekli Mahkum İsmail ve Razi'nin ruhuna dua olsun diye bu Kur'aniyetlerine etken tehditlerini, Yasin ve tevereklerine, var şahında kimseliklerimizle ahul kalıp bizimle fazla rahmetten bile bizlerden kabul edip alsan idi. Anda bulan erzi sevaplarına merhum İsmail ve Razi'nin ruhuna dua edip cemaatinden, balalarından, onuklarından, duanlarından, birge işlegen eşlerinden, iskalaşlarımızdan böyle gidip işler ruhlarını şad kılsan idi. Dillerimizge, ömürlerimizge sabır ruhlar verir. Bizim risalarına gidiplerimiz nasip kılsam idi. Hakkı soğuşlarımızda La ilahe illallah Allah'ın korunlar ve cennetten kılsam idi. Rabbine etine, inaksuretine,